Кискей достары, бүгін біздерге үш исәр тот менен бір ақыллы қыз деген әкият оқибыз. Bir tuğan üst tot әкият һөйләшеп ултыралар ди. Әкиятте бүлеп, улар янына bir карт ингән. Таздарның бик асуы килгән. Нигә һин безнең әкияттың осын үзең? Нимә биреп кутулаһың? Яныңды бирәһеңме? Кызыңды бирәһеңме? Кызыңды бирмәһәң, бездән кутула алмайсың. Карт бабай кызын бирергә риза булган. Тазның иң улыһы кызы алырга киткән. Таз барганда кыз утын кыркып тора икән. Әссәламу галейкум, кыз кеше. Ва галейкум әссәлам, таз кеше. Мин һине кәләш итеп алам, дигән таз. Була ул. Дик бына утындың койрыгын тотты, дигән кыз. Утындың койрыгы була тимени, исе, ди таз. Һин үзең әкияттың койрыгын үзең дип, атайымды куркытып кайтарганһың. Әкияттың койрыгы буламыни, таз кеше. Тазды кире кайтарып ебәргән. Улы таз кайткас, уртансы таз килде. Таз сәлам биргән. Әссәламу галейкум, кыз кеше. Ва галейкум әссәлам, таз кеше. Атайың өйдәме? Өйдә. Ни эшләй? Сызкан мөгеденән бысак хаплай. Бей. Сызкандың мөгеде була тимени? Аптыра икән. Сызкандың мөгеде булмагас, әкияттың койрыгы буламыни, таз кеше? Дине кыз. Шулай итеп, икенче таз да кызы ала алмай кайтып киткән. Бәләкәй таз үзенең агайдарына: "Барһагыз да алып килә алмайсыз" дип әйттем бит инде сезгә. Бына хәзер мин үзем алып киләйем әле, дип сыгып китте. Кесе таз барганда, теге һылау кыз тары тиеп тора икән. Әссәламу галейкум, кыз кеше. Ва галейкум әссәлам, таз кеше. Килеңдә күпме тары бар? Атыңдың ялында һәм койрыгында ни саклы ялы булһа, минең килелә шунса бөртек тары бар. Таз кеше дип җавап кайтарды ди кыз. Кесе таза кайтып китте. Ошо урында әкият та тамам. Тыныс йокы, кискәйдә.